Акция кагыйдалары буенча 2021 елның 2 ярты еллыгына Хезмәткәдән газетасына язылырга һәм 30 июньгә кадәр редакциягә шалтыратып бүләк уйнатуда катнашуга теркәлергә кирәк иде. Акция дәвамында балалар район газетасына актив рәвештә язылдылар. Ә бүләне 2000-гә якын кеше рәсмиләштерде. Шуларның 300-дән артыгы бүләк уйнатуда теркәлде. Җиңүчеләргә бүләкне редакциянең баш мөхәррире Евгения Ливанова тапшырды. Минем бу газетаны иптәшем ярата, бик яратып укый ул аны. Һәм дә уларның новостьларын укый, колхоз турында укый, колхозда нинди урак уруларын ниләрен шуларны менә бөтенсен яратып укый ул аны. Ничә еллап инде алдырасыз газетаны? Без бер 30 еллап алдырабыздыр. Без даже соңга калсак та, кире өр-яңадан барып, выписывать итеп алдыра инде ул. Газет килмәсә, ул югалта. Бу атнада Татар Кандасы почта бүлекчәсе хезмәткәрләре дә редакциянең акчалата бүләгенә лаек булды. Алар хезмәткәдән газетасына язылуны иң яхшы оештыручы конкурсында җиңүче дип табылды. Июльдән редакция яңа акция игълан итте. Черная пятница акциясы кысаларында һәр атнаның җомгасында район газетасына язылучылар арасында пицца уйнатыла. Безнең беренче җиңүчебез дә бар. Ул баулылы Розалия Валеева. Ләсин Галимова, Эмиль Байрамов, Паула телевидениесе.